Хайырлы кеш НТР каналында яңалыклар тапшыруы студияда Гүлия Нигматуллина бүгінгі шығарылышының төп темалары. Истәлекле дата. Бүген хәрби хәрәкәтләр ветераннары көне. Бали булмаганнар өчен комендант сәгате гамәлдә. Узган атнада яшүсмерләрне урамда олылар озатуыннан башка кичерү буенча 12 очрак теркәлгән. Бәхетсезлек очракларын булдырмас өчен ата-аналарны тәрәзәләрдәге москит челтәрләренең балалар өчен куркыныч булу турында кисәттеләр. Югары күрсәткеч 2 чыгарылыш сыйныф укучысы бердәм дәүләт имтиханында 200 балл җыйган. Яшьләр өчен яңа мөмкинлекләр, мотоспортның өстенлекле юнәлеше өчен махсус мәйданчык төзекләндерелә. Бүген хәрби хәрәкәтләр ветераннары көне. Бу истәлекле датаны Түбән Камада зурлап уздырдылар. Сугышчы интернационалистлар һәйкәле янында хәтер митинг узды. Анда шәһәр мэры Радмир Биләев, Дәүләт думасы депутаты Айдар Метшин, Алабуга районы башлыгы Рөстәм Нуриев, хәрби хәрәкәтләр һәм махсус хәрби операция ветераннары катнашты. Алар хәрби бурычын үтәгәндә һәлак булганнарны 1 минут тынлык белән искә алдылар һәм һәйкәлгә чәчәкләр салдылар. Тулырак алдагы материалда. Әйтерсеңле, бүген алар янәдән яшьлек елларына әйләнеп кайтты. Өсләрендә хәрби форма, кулларында чәчәкләр. 1 июльдә хәрби хәрәкәтләр ветераннары көне билгеләп үтелә. Бу дата уңайнан сугышчы интернационалистлар һәйкәле янында төрле елларда ватан чиген саклаган геройлар бергә җыела. Һәрберсенең үз язмышы, тормыш юлы һәм батырлык тарихы бар. Я хочу искренне преклонить голову. Ватаныбызны саклаган һәркем алдында баш ием. Һәр чорның үз геройлары бар. Булар бөек ватан сугышы, Әфган, Чечен һәм Сирия җирлегендәге хәрби бәрелешләрдә катнашкан егетләрбез. Бүген махсус хәрби операция ветераннары да безнең белән бер сафта. Аларның батырлыгы, кыюлыгы һәм туган илгә карата эчкерсез мәхәббәте тирән хөрмәт уята дип белдерде Радмир Биләев. Хәрби хәрәкәтләр ветераннарына Дәүләт думасы депутаты Айдар Метшин белән Алабуга районы башлыгы Рөстәм Нуриев та мөрәҗәгать итте. Дәрәҗәле кунаклар ил азатлыгы өчен көрәшкән шәһәрдәшләргә олы хөрмәтләрен белдерде һәм хәрби бурычын үтәгәндә һәлак булганнарны 1 минут тынлык белән искә алды. Бу датаның рәсми статусы юк, әмма аны ел сайын зурлап үткәрәләр. Чөнки ул хәрби бурычын намус белән үтәгән. Сугышның авыр сынауларын узган һәр якташыбызга рәхмәт ирештерү көне дә. Митинг һәйкәлгә чәчәкләр салу белән тәмамланды. Көн дәвамында Түбән Камаларда бирегә килеп, каһарманнар истәлегенә хөрмәт күрсәтте. Альбина Вәлиева, Вера Муратова, Булат Зиханшин, НТР яңалыклары. Түбән Камада көчле җилдән ауган агач автомобильгә зыян китергән. Гадәттән тыш хәл Корабель урамында булган. Бәхеткә зыян күрүчеләр юк. Ашыгыч ярдәм хезмәтләре мәгълүматлары буенча Татарстанның төрле районнарында 30 агач зыян күргән. Иң күп очраклар Казанда теркәлгән. Анда 19, Яшел Үзән районында 4 очрак, Лаеш районында 3 агач ауган. Исемлектә Буа, Биектау, Лениногорск районнары да бар. Узган атнада Түбән Камада полиция хезмәткәрләре балалар һәм яшүсмерләрнең урамда олылар озатуыннан башка кичерү буенча 12 очракны теркәгәннәр. Эчке эшләр бүлегендә җәйге чорда балик булмаганнар өчен комендант сәгате гамәлдә булуын искә төшерделәр. Ул төнге сәгать 11-дән иртәнге 6-га кадәр вакыт. Бу вакытта балаларга ата-аналарыннан яки законлы опекуннарыннан башка җәмәгать урыннарында булу тыела. Таләпләрне бозган өчен ата-аналар административ җаваплылыкка тартыла. Кабатланган очракларда балик булмаган яшүсмерләрне профилактик исәпкә куярга мөмкиннәр. Түбән Камаларны тәрәзәләрдәге москит челтәрләренең балалар өчен куркыныч булуы турында кисәттеләр. Алар кечкенә сабыйның да авырлыгын күтәрә алмый һәм фаҗигага китерергә мөмкин. Бәхетсезлек очракларын булдырмас өчен ата-аналарга махсус йозак куярга, балаларны ачык тәрәзәле бүлмәдә ялгыз калдырмаска һәм тәрәзә төбендә уйнарга рөхсәт итмәскә киңәш итәләр.
Түбән Каманың тағын 2 шығарылыш сыйныф оқушысы бірдем дәүләт имтиханында 200 балл жиған. Красный Ключ мәктәбен тәмамлаучы Исмира Мөхтәрамова һәм 24-нче лицей интернат оқушысы Самат Кыямов химия, биология фәннәреннән иң югары нәтиҗә күрсәткән. Бу хакта Мәгариф идарәсенең матбугат хезмәте хәбәр итә. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк, БДИдан 200 балл җыйган укучылар саны 4-кә җитте. Аларның 3-се 24-нче лицей интернатының чыгарылыш сыйныф укучылары. Безнең чыгарылышларны НТРның рәсми сайтында һәм ВКонтакте шелтәрендәге Тотарлайф аккаунтында карый аласыз. Шулай ук Макс төркеменә рәхим итегез. Хәрәкәттә бәрәкәт ди бию батылында катнашучылар. Айда Экстрим паркында яшьләр көнен бәйрәм итү кысаларында ярыш узды. Анда Түбән Камадан гына түгел, күрше шәһәрләрдән дә килүчеләр булды. Бию мәйданчыгында төрле юнәлеш вәкилләре үз осталыкларын күрсәттеләр. Иң яхшы чыгышлар алдагы видео язмада. Айда Экстрим паркы өчен бию мәйданчыгына үрелде. Катнашучылар брейк-данс хәрәкәтләрен күрсәтәләр. Кулда, терсәктә, аркада, хәтта башта әйләнәләр. Һәр чыгыш үзенчәлекле хәрәкәтләр, энергия һәм иҗат белән үрелеп барды. Ярышта Түбән Камадан гына түгел, күрше шәһәрләрдән килүче биючеләр дә көч сынашты. Иң яшь катнашучыга 6 яшь булса, иң өлкәненә 18дән артык. Ярыш берничә номинациядә узды. Катнашучыларның осталыгын тәҗрибәле жюри бәяләде. Иң яхшы чыгышлар күрсәткән биючеләргә дипломнар һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Бию батлы яшьләр көнен бәйрәм итү кысаларында оештырылды. Альбина Вәлиева, Анжелика Степанова, НТР яңалыклары. Түбән Камада мотоспортның өстенлекле юнәлеше, эндуро үсеше көчәя. Шәһәр объектларын йөреп чыкканда Радмир Биләев спортчыларның актив төркеме шөгыльләнә торган махсус мәйданчыкны карады. Планда трассаны этаплап төзекләндерү, партнерлар эзләү, балалар һәм яшьләр өчен шартлар тудыру. Шулай ук даими рәвештә тренировкалар һәм ярышлар оештыру. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичке 11дә һәм иртәнге сәгать 6да кабатлап күрсәтелә. Алда сезне һава торышы турында мәгълүмат көтәм. Безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт. Исән-имин булыгыз.